Әллә өнем, әллә төшемдәме? Зур бер авыл аша мин үттем. Шул вакытта кинәт мин үземне сугыш үткән җирдә хис иттем. Нигез ташлары тексиле төсле. Зур бер авыл иде бу җирдә. Балаларны үстердек тәменә ташлап китте алар. Нигә? Рәнҗеп ята төсле бер читтәрәк, караучысыз калган каберләр. Бу авылдан бары зират калган. Кемнәр карар, кемнәр кадерләр? Җил дә исминиктер ул бары тик сыйпап йөри нигез ташларын. Әйтерсең лә тавыш-тынсыз гына барлап йөри авылдашларын. Тик кайчандыр, бик күп еллар элек аксакаллар нигез кырганнар. Нигез ташларыбыз нык булсын дип, иртә кичен дуга кылганнар. Никтер акланмаган бабайларның чын күңелдән кылган дугалары, өметләре акланмыйча калган, ташлап китә торган балалары. Шул чак никтер сәер бер югалту телеп үтте бәгыр түреннән. Кемнәрнеңдер газиз туган йорты еллар чыңгылына күмелгән. Бу авылда минем күргәннәрем китмәс ахыры, китмәс күңелдән.